Мөслимнең Банык урамында барган төзелештән күпләр хәбәрдардыр. Район мәдәният йорты артында 3 катлы күп фатирлы йорт күтәрелеп килә. Август ayında biz башлаган 18 квартиралы жилой домны. Bu indi bizning birinchi obyekt bo'ldi. Bugungi kunda пока bizning ishli 4 kishi, понедельниктан tag'in 12 kishi kelar deb o'ylaymiz. Planlashtiramiz, где-то bir 22-yilning 4-kvartalында bitirga olamiz. 18 фатирлы йорт төзелешенең нигезе эшләнеп бетеп, бүген төзүчеләр йортның диварларын күтәрү белән мәшгуль. Оешманың үз эшчеләре алтын куллы осталар. Алар гомерләрен яраткан һөнәрләренә багышлаганнар. 5 yıl bulaydı, 5 yıl işlerinde. Ekranla bir şey işleyirendikinde. Bara, ekranla nasıl olay? Bu kıllarga özüm birendiminde işley. Indi birinci yurtkana tügül. Baytak saldık indi. Tübeler de yapağız. Yırpışında salağız. Barsın da işleyiz. Йорт төзелеше киләсе елның көзендә төгәлләнер дип көтелә. Әлеге йорттан социаль ипотека буенча яисә сатып фатир алырга була. Үзәктә төзелгән йорттагы фатир бәяләре дә очсыз булмас шәт. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.